Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген студия кунагы Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумы директоры Раушания Сәүбанова. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елын уку йорты нинди нәтиҗәләр белән тәмамлый? Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Хәерле иртә, Раушания Кыяметдиновна. Хәерле иртә, исәнмесез. Ел бит инде озагына якынлаша, барлык тармакта да ниндидер нәтиҗәләр ясар вакыт җитте. Техникум 60 яшьлеген нинди нәтиҗәләр белән каршы алды бүген? Безнең бит инде үзегез беләсез, Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумы безнең Поволжский регионда дибегендә бердән-бер уку йорты, мәдәният министрлыгына караган һәм әлбәттә инде бик зур эшләр эшләп, үзебезгә яхшы анализлар биреп, яңа елга күчәбез. Әлбәттә инде халык сәнгате һөнәрләре дигәч, безнең иң зур максатыбыз ул инде бөтен һөнәрләрне саклап һәм булганнарын торгызып, киләчәктә тагын да нинди безнең югалган һөнәрләрне бастыру өстендә эшләү бит инде. Шул максаттан инде быел инде зур юбилейларыбызны үткәреп, рәисебезнең кушкан максаты буенча үзебезнең филиалларны булдыру өстендә эшлибез. Әле бит Казанның ЦУМ бинасында да ниндидер сезнең үзгәрешләр булачак. Рәисебез менә былтыр инде присутственный урында безгә максат итеп куйды, ЦУМны алып бөтен һөнәрчелекне саклаган мастерларны үзебезнең бер урынны булдыру өстендә. Һәм шушы ЦУМ бинасын алып бөтен нинди эшмәкәрлек белән, нинди һөнәр белән шөгыльләнүче мастерлары менә шунда туплап, анда үзенең геолокациясе белән туристларны да китерү максатларын эшләп, анда инде производствосыннан алып укыту, мастер-класслар, төрле конференциялар һәм бик күп юнәлештә безнең дә техникумга урын биреләчәк дип өмет итеп көтеп калабыз. Сезнең техникум бит инде ул үзенә бер тиешле юнәлеш буенча белгечләр әзерли, әйеме? Хезмәт базарында ихтыяҗ бармы һөнәрчеләргә? Әлбәттә, ихтияҗ бар. Елдан ел менә укучылар саны арта бара. Менә бүгенге елда гына да безнең бер урынга дизайнерлар 4,5 булды. Декоратив гамәлик һәм башка сәнгатькә килүчеләр 3тән артык һәр вакытта да менә шулай килүчеләр бар. Үзләре теләп килүчеләр бар. Аннары безнең бит дәүләт, федераль дәүләт буенча бирелә торган грантлар бар, демография, өлкән яшьтәгеләр эшендә безнең ишекләребез бәләкәй садик яшеннән башлап, анда инде Пушкинский карты, билет будущее, киләчәккә билет дигән менә шул программалар белән без балаларны әзерлибез. Үзләрендә камиллеккә һәм шушы һөнәрләргә мәхәббәт уяту өстендә бик зур эшләр алып барабыз. Һәм киләсе елларда да шушы эшләребезне дәвам итеп, садиктан алып пенсия яшенә һәм шиксез безгә укырга керергә теләүчеләрнең шиге юк. Килсеннәр, ишекләребез һәр вакытта да ачык. Һөнәр белән шөгыльләнү өчен бит әле ул матурлыкны күрә дә белергә кирәк, үз кулларың белән шушы матурлыкны тудыра да белергә кирәк, әйеме? Аннары нинди дә булса практик кына түгел, теоретик белемнәр дә кирәк. Менә сездә белгәнемчә шундый теорияны да яхшы укыталар, ул тарих дисеңме? Әлбәттә, һәрбер безнең федераль стандартлар буенча бит инде укыту программалары төзелгән. Инәсеннән җибенә хәтле бөтен укыту программалары киләнгән. Бүген ни менә күн мозаикасы буенча әгәр укырга киләсең икән, менә анда инде син иң беренче тарихын өйрәнәсең. Аннары соң аның җиләрен, аннары безнең бит инде ул зур брендовый әйберләр бит инде ул Казан җие. Шушы аяк киемен тегеп чыкканчы бездә бөтен циклы куелган һәм һәрбер укыту материаллары белән без үзебезнең методичкаларны разрабатывать итеп барабыз. Шушы методичкаларны саклап, һәрбер укып чыккан кешегә биреп барабыз. Алар иләрендә дә шушы камиллекне әле булдыра алалар. Бу елгы Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында сезнең менә эшегезгә, сезнең эш юнәлешләрегезгә шулай аваздаш булды, әйеме? Әлбәттә. Чөнки ул безнең ел булды. Без инде 3 ел менә баштан Татарстанда булды инде безнең милләтләр елы. Шундый басым ясалды. Шуннан да менә халык сәнгате һөнәрләре алар ниндидер көтәдер, ниндидер чаң булганын. Ничектер кешене шушы камиллеккә, матурлыкка, җаваплылыкка китерү өстендә зур-зур эшләр хөкүмәт тарафыннан
тарафынан бирелгән ул грантларның күләмнәре бик зур булды бит инде. Аннары менә бу предприятиеләрне, урыннарда булган традицияләрне саклап калу өстендә, анда да менә точечно бик зур рәхмәт әйтәсе килә рәисебезгә. Һәр вакытта да без аларның күз алдында ярдәм кулларын сузып, без инде менә ресурс үзәге булдык. Ул бит ресурс үзәге булгач, без производствоны да үзебездә булдыра алабыз. Булдырабыз да һәм эшлибез. Үзебезнең яулыкларны ясап сатабыз. Теге печатләп, аннарысын аяк киемнәре, сумкалар һәм башкаларны монда балаларны да менә нольдан алып һәм шушы эшмәкәрлек хәленә хәтле китереп укытып чыгарабыз. Һәм күбесе үзенең эшләрен ачып җибәрәләр. Бик күбесе. Димәк, сез эшмәкәр булырга да өйрәтәсез инде, әйеме? Әлбәттә, аның программасына кергән эшмәкәрлеккә өйрәтәбез һәм республикада, Россия Федерациясында нинди грантлар бар, аларга да өйрәтәбез. Ул укыту программаларына кергән. Чөнки бүген бала әйбәт ниндидер рәсем ясарга гына түгел, ул үзенең кәсепчелеген үстерү өстендә эшләргә тиеш. Һәм аны сатып алу, сату турында да уйланырга тиеш. Эшләгән эше аның кеше кулына барып җитәргә тиеш һәм үзенең гаиләсенме, үзенме туйдыра алырлык эш хакы алырга тиеш. Һәм монда бит бер карасаң әйбәт һөнәр генә дибез. Ә бит ул тамакны туйдыра торган һөнәр. Сезнең белән менә шушы һөнәрчеләр җитештергән товарлар сувенир булып шкафта яки сандыкта сакланмасын, безнең көндәлек тормышыбызда кулланып, милләтебез белән горурланып йөрерлек товарлар җитештерсеннәр дигән. Әлбәттә, шулай булсын.